жанры инде миңа калса иң кызыклы һәм күпләр эшли ала торган жанр. Әйме. Димәк, ниндидер вакыйгада булып, шуны тиз генә хәбәр итү, аның формалары төрле була бит инде, ләкин менә аны менә күрдем, яздым, ничек бар, шулай күрдең һәм шуны тиз генә язып бирү, ул репортаж була. Иң беренче чиратта бит инде кызыклы булырга тиеш. Мисал өчен менә мәктәптә ниндидер чара сезнең күз алдына китергезәйме, ниндидер бәйрәм. Сезгә шуны тасвирларга кирәк. Әгәр дә сез гади генә әйтсәгез, бүген безнең анда кичә булды, шунда мәсәлән, анда Мәлик шигырь сөйләде, Галия җырлады, ул берәүдәгә дә кызык түгел. Әйме, чөнки аңлашыла, һәр кичәдә җырлыйлар да, сөйлиләр дә бәйрәмнәрдә. Сезгә әйтергә кирәк менә үзенчәлекләрен. Мәлик бәлки шигырь сөйләгәндә ялгышкандыр, укытучы аны сәтеп җибәргәндер. Әйме, бу очракта ул күбрәк истә кала. Яки инде мәсәлән Галия җырлаганда аның бантигы кызыл икәнен искәртергә кирәк. Күлмәгенә туры килгәнме, юкмы икәнен. Шуннан соң инде аның ничек җырлаганын, татар халык җырымы, менә алары да мөһим бит инде аның, әйме. Гомумән репортаж булганда төгәллекләр булырга тиеш, ләкин шуның белән бергә укучыга кызык та булырга тиеш. Теге күңелсез, менә баналь җөмләләр санап китү генә кызык түгел. Шуңа күрә менә безгә Татарстан яшьләрендә Исмәгыйль абый әйтәдер, Татарстан яшьләренең баш мөхәррире күп еллар булып эшләде инде ул. Ул безгә әйтәдер, маймылын тотып кайтыгыз дип. Менә чынлап та һәрбер язманың репортажның бигрәк тә маймылы булырга тиеш. Сез шул маймылны күрә белергә тиешсез. Маймыл инде ул куштырнаклар өчен дә әйтәм, әйме, ниндидер үзенчәлеге булырга тиеш. Чөнки һәрбер чара шул ук 8 март бәйрәме булсын мисал өчен, әйме, ул бит инде бер-берсеннән аерыла. Узган елгы белән чагыштырганда бу ел нәрсә булган, ниндидер бәлки яңалык керткәнсез. Менә шуларны матурлап тасвирларга һәм соңыннан инде әлбәттә ниндидер нәтиҗә чыгарга кирәк. Чөнки һәр вакытта да журналистның, гомумән һәр кешенең үзенең фикере булырга тиеш. Һәм менә шушы иң мөһиме репортажда бит инде кеше менә нәтиҗә чыгарга тиеш. Кара әле, бу чынлап та шулай бикән дип. Әлбәттә, һәм тагын иң мөһим әйбер, бу гомумән репортажга да кагыла, гади язмага да. Башта сез бит әле кызыксындырып кирип китәргә тиешсез, әйме. Менә кызык итеп, матур итеп, әйдәгез дуслар дип, менә 8 мартка мәсәлән әзерләндек. 8 мартка бу чарага без анда 5 көн мәктәптә төне буе әзерләндек. Укытучыбыз анда Сәвия апа безне колактан тарта менә өйрәткән иде. Менә ничек килеп чыкты икән ул хәзер дип. Менә хәзер шул турда сөйлибез инде дип, кызыклы ниндидер детальләр белән үрелеп барырга тиеш репортаж. Һәм әлбәттә репортажны аңларга, сез аны күз алырга тиеш кем өчен. Мәсәлән, булырга мөмкин бит инде ул мәктәп укучысы өчен. Сабантуйга язасыз икән сез Сабантуй укучысына, димәк ул мәктәп укучысы өчен. Әгәр дә инде ул аудитория санының мәсәлән ир-атлар өчен, мисал өчен спорт матчлары. Әлбәттә монда инде ир-атлар күзлегеннән карарга кирәк. Димәк, чагыштырырга, ничектер әйме, ир-атларга нинди детальләр, кызык шул әйберләрне истә тотарга кирәк. Әйткәнемчә, менә үзенчәлекләре була. Шушы үзенчәлекләрне истән чыгармаска кирәк инде. Шуннан соң әле сез репортажда бит инде әлбәттә геройлар, гомумән һәр язма, репортаж булсын, интервью булсын, аның герое була. Әйме, ул герой бит инде нигездә кеше була. Шуңа күрә шушы менә кешенең сизәле хылык фигыльләрендә әйтергә тиешсез. Тышкы кыяфәтен беренче тасвирласагыз, шулай аның мәсәлән тиз сөйли, әкрен сөйли, шаян телле, яки киресенчә озак итеп уйлап кына җавап бирде. Мәсәлән, Сәвия апа да безнең укытучыбыз бу сорауга ул көтелмәгән, бу сорауга ул башта аптырап калды дип, әйме, шуннан соң җавап бирде дип. Менә шундый детальләрне әгәр дә әйтеп җибәрсәгез, кешегә тагын да аңлашыла. Сез шул рәвешле үзегезнең героегызны ачасыз. Менә аның хылык фигылен, теге яки бу вакыйганы ничек кабул итүен, менә шушындый вак детальләр бирә. Шуңа күрә журналистикада гомумән сочинениелар язганда да менә теге баналь булмасын өчен шушы әйберләргә игътибар итәргә тырышыгыз.
Репортаж негізде үш түрлі була. Оның біріншісі текшеру репортажы, аналитик типте әйтелер индейме. Менә бу җитдирәк темаларга кагыла индейме текшеру жанрында. Монда инде гади мин ул җиргә бардым да, кайттым да, күрдем дә дип кенә сөйләп кенә булмый. Монда инде икенче әйберләргә игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, анализлау булырга тиеш, экспертлар фикере кирәк, һичшиксез. Инфографика, гомумән менә аналитикада инфографика көчле инде ул. Чөнки ул беренчедән чагыштырырга мөмкинлек бирә менә шул инфографика, әйме? Узган елгы белән, алдагы еллар белән, шуннан соң инде укучыда фикер туа. Ул инде аны тулылап, тулайым анализлый ала. Менә мисал китерәм, мисал өчен, әйме, менә махсус әзерләп куйдым үземнең Мин Татарстан журналында эшлим бит инде. Мисал өчен сезгә кызык булсын дип махсус мәктәп темасын алдым. Менә ноябрь сонында 22 елның безнең менә шушындый мәктәп 7 йөзәк астындамы дигән репортаж эшләдем мин. Бу репортаж куркынычсызлыкка кагыла, Казан мәктәпләре буенча тәҗрибә ясадым. Димәк, әйме төрле мәктәпләргә бардык та, безнең фотограф белән, фотограф безнең ир-ат шундый дәүгенә гәүдәле. Һәм ишек шакыйбыз, охрана сакчы чыгада, ишекте да инде безгә кайсы мәктәпкә безне керттеләр, кайсына кертмәделәр. Һәм шул рәвешле мин Казан мәктәпләре ни дәрәҗәдә яхшы сакланган дигән теманы күтәрдем, әйме. Мисал өчен, Удымнарда булдык, 67нче мәктәптә, 17нче гимназиядә. Һәм иң кызыгы, менә мәсәлән, Удымнар мәктәбенә без бик тиз үтеп керә алдык. Сакчыда туктатмады безне. Менә шул турда даими, шул турда анализлап яздым инде, әйме. Ләкин аның белән генә калмады. Шуннан соң менә бу бит инде репортажның бер өлеше, димәк, мәктәпләр буенча сәяхәтләр. Монда мин барысын да аңлаттым. Сакчы чыкты, нәрсә дип әйтте, мәктәпкә уздык, директор, мәктәпнең директоры безгә нәрсә дип әйтте, укучылар нәрсә дип әйтте. Менә бу бөтенесе репортаж. Ничек бар шулай? Шуннан соң бит әле минем аналитик булырга тиеш. Һәм менә бу өлешендә инде мин барысын да аңлаттым. Монда инде Мәгариф министрлыгыннан комментарий алдым зур гына. Мәктәпләр ничек сакланырга тиеш? Мәктәпләрне саклауга безнең күпме акча бүлеп бирелгән? Кайсы районнардан инде хәл? Һәм шуннан соң менә куркынычсызлык чараларына күпме акча тотылган буенча инфографика, менә шундый инфографика бирдек. Саннар, инде инфографика димәк ул саннар, аңлатып узам, әйме. Анда инде менә шушы суммалар була, еллар белән инде ул гомумән аналитикада еш кулланыла һәм инфографика журналларда гомумән еш кулланыла, чөнки ул анализлауның, анализлар бирүнең бер ысулы. Менә шушында итеп мин текшерү репортажы эшләдем. Ул кызык кына булды. Бер карасаң ул җиңел, менә фотолар белән бит инде шушылай, әйме, менә мәктәпләр, менә монда, менә охрана тора безнең. Менә монда кул куйдыртып мине мәктәп директоры янына уздырдылар, шулай, әйме. Һәм икенче, аннан соң инде анализлау бара, бөтенләй ни дәрәҗәдә сакланган дип. Шуннан соң менә монсы шундый мисал булды. Икенчесе айда алдан уйланылган репортаж. Димәк, ягъни син менә үзеңне алдан бер сценарий төзисең дә инде, һәм барасың берәр җиргә. Мисал өчен, менә бит безнең бик яратабыз төрле илләргә сәяхәтләрне, төрле авыллар буенча сәяхәтләрне карарга, тыңларга, укырга. Монда да нәкъ шулай журналист, шул ук репортаж, ләкин син алдан, мәсәлән, мисал өчен сәяхәтче булып, үзеңә рюкзагыңны аласың да чыгып китәсең. Һәм бәйнә сөйлисең инде. Юлыңда кем очрады, бу төбәккә баргач кемнәр белән таныштың, кемнәр күрде. Һәм аларның яшәү рәвешләре, сөйләм телләре ничек аерыла. Татарстан журналында мин хәзер 6 ел дәвамында республикабызның төрле авыллары буенча сәяхәт итәм. Сон сайын Татарстан журналында чыгып барам, менә шул авылларыбыз дигән рубрика, әйме. Һәм менә мин анда менә нәкъ шушы алдан уйланылган сәяхәтче роленә керәм дә сәяхәт итәм авыллар буенча. Мисал өчен, менә соңгы санны алып килдем. Февраль саны безнең менә Кайбыч районының кече Кайбыч авылына бардым. Димәк, инде без башта авыл турында әзрәк мәгълүмат бирәсең инде. Авылда күпме кеше яши, кем очрады, шуннан соң менә төрле йортка кирип, төрле кешеләр белән оралашып, төрле һөнәр ияләре белән оралашып бирәсең мәгълүмат. Ләкин
менә репортажда тагын шунысы мөһим. Мисал өчен менә үзем мисалында гына төрле районда диалект бар бит инде, һәр районда төрлечә сөйләшәләр. Мәсәлән, кече Кайбышта башмакларны, бәйләнгән башмакларны пәпеш диләр. Менә бу очракта аларның диалектлар, аларның сүзләрендә бирү мөһим, чөнки укучы аңларга тиеш. Мисал өчен Актанышта яшәүче кеше укыды, карайлы, башмак түгел пәпеш икән дип. Мин аны пәпеш дип бирдем дә, яздым да, җыя эченә язып куйдым башмаклар дип. О әдәби телне кеше аңласын өчен. Менә репортажны биргәндә мөһим нәкъ менә аларның үзенчәлекләренә, сөйләм телләренә дә игътибар итәргә. Чөнки шул рәвешле син аларны тулаем ачасың, аларның халык фигыльләрен, сөйләм телләрендә, хәтта менә күрше генә районнар булса да, барбер кешеләр, менә инде хәзер аны бәйтә алам, нык төрле районнар, нык менә искиткеч инде. Мен аны гел уйлап әйтәм, менә тау ягы, тау арты диләр. Менә сарманнар, мин сарманнарны, монда сарманнар бар микән? Сарманнарны нык яратам. Инде мин мисал өчен менә аерым районнар бар шулай, әйме, алар ничектер күңелгә кереп кала, дуслашасың. Инде менә әзрәк кенә читкә китеп әйтәм, журналистиканың шул ягы әйбәт тә аның. Әгәр дә кешеләрне яратсагыз, аралашырга яратсагыз, менә шунда барасың да, шул авылга мисал өчен яки гомумән интервью аласың да, шул кеше белән соңыннан еллар буена элемтә тотасың, аралашып торасың, кабат менә Тәтеш районының Әтирәч авылында. Инде ул авылда бер эш булдым, тагын чакыралар. Тагын барымын әле дип торам. Чөнки алар туганнарың шикелле, алар менә шулай нәкъ шулай авыллар рубрикасына барган идек, тагын аннан YouTube каналларга да барып төшердек инде, без аларны кызык, чөнки кызык, туганнашып каласың. Менә шулай ягы белән бу инде журналистикага килергә уйлаган очракта, менә кеше яратсагыз, бу репортажга бәйле түгел әлбәттә, ләкин гомумән журналистикага бәйле ул кызык, аралашасың. Менә шушы детальләр, менә шушы детальләрдә ачыла инде ул. Шуннан соң инде мәгълүмати репортаж, өченче төре. Мәгълүмати, вакыйгалы дисәк тә ярый инде. Димәк, исеменнән күренгәнчә аерым бер вакыйгага бәйле репортаж. Алар инде миңа калса бу төрен гомумән журналистика яңа килгән кеше дә эшли ала. Мәсәлән, аналитик ул авыррак булса, анда бит инде барбер әллә ничектер анализлы білу сәләте дә кирәк, ниндер багаж да кирәк инде. Мәгълүмати дә бик җиңел. Чөнки мәсәлән, мисал өчен ачылды анда Арча районының Кенәр авылында мәчет бардым, күрдем. Менә шушлай ачылды. Сөйләшәсең инде әлбәттә вакыйга урыныннан авылның мисал өчен мулласы белән, элек монда мәчет булганмы, юкмы, мәчетнең тарихы белән кызыксынасың, һәм бүгенгесен инде кемнәр ярдәм иткән, иганәчеләр, вакытын күпме, кайчан эшләгәннәр. Менә шундый җиңелчә генә, кыскача гына репортаж эшләп бирәсең. Тиз генә, ләкин мәгълүмати булгач, тагын да репортаж бит инде ул гомумән тиз жанр. То есть репортажны тиз генә бардың, күрдең, кайттың, яздың, мисал өчен, әйме. Мәгълүмати булганда ул тагын да тиз булырга мөмкин. Беренчедән вакыйга искерә, икенчедән инде аны син башкалар язып бирергә мөмкин. Әгәр дә инде менә эксклюзив әйберләр бирәсең килә икән, тиз генә эшләп бирергә кирәк. Шуңа менә мин мисалда китерәм, тагын мисал өчен шулай ук безнең янбар саны бу Татарстан журналының, әйме. Менә Рауля Фәйзуллинның туган авылында халык шагыйре Рауля абыйны беләбездер, инде бөтенебез дип уйлыйм мин. Рауля абый яраткан шагыйребез. Һәм менә Рауля абыйның туган авылы Балык бистәсе Балташ авылында ачылды музее, мәктәпнең bir зур сыйныфында дип әйтим. Менә шунда барып, менә шушындый репортаж әзерләгән идем. Тиз генә. Ләкин безнең журнал әлбәттә аңлашыла. Бездә инде басылганчы, инде аны башка газетлар, электрон издание басмалар бирделәр. Ләкин шулай булса да, менә монда да тагын бер әйбер, мин бит инде алардан аермалы булырга тиешмен. Әйме, журнал бит инде шуңа күрә дә аерыла газетлардан. Безгә инде монда да анализлабрак бирергә кирәк. Шуның өчен менә мин Рауил абыйның яздым тулайым шушы музей турында, һәм аннан соң авыл буйлап та сәяхәт итеп, әзрәк менә гомумән бу авыл турында, мәктәбе, бакчасы турында аерым яздым, тулландырыр өчен шушы репортажны. Шуңа күрә менә үзенчәлекләрен аның инде эшли дә өйрәнәсең. Гомумән алганда репортаж эшләргә уйласагыз,
kızık jingil janr. Mine intervyu barın bizim engeme tez işlene turgan hem jingil diп aytам. Reportaj şulay ok. Reportaj indi tagында анда сен бит репортажда үзеңне күрсәтә аласың әле. Мәсәлән, әңгәмә барышында әңгәмәдә сорау гына бирәсең бит инде, әйме. Репортажда үзең дә катнашасың, менә үзеңнең тәэсирләреңне әйтә аласың, шакка торган нәрсәләреңне әйтә аласың, әйме. Шуңа репортаж кызык жанр, нык кызык жанр. Кичкенә детальләр белән менә шушы эффект барлыкка килә инде. Һәм әлбәттә bu очракта бөтен нәрсә мөһим, ләкин монда бер бар, монда перебор дигән сүз бар бит әле безнең, әйме, менә арттырып җибәрмәскә кирәк. Менә шушы детальләргә нык бәйләнеп, кирәкмәгән әйберләрне, мәсәлән, алсавыты белән без бүген килдек дисең инде, ниндидер анда авыл буйлап йөрибез ди, әйме. Һаман басым ясамаска кирәк бер үк әйбергә, кызык үзенчәлекле вакыйгаларына игътибар итәргә кирәк. Ләкин теге буш сүзләр сөйләү кирәк түгел. Шуннан менә үзеннән үзе туа инде, кызык итеп укучыны алып кирип китә алсаң, репортаж миңа калса кызык була һәм гомумән эффект присутствие ул бит инде бу репортажда барлыкка килергә тиеш һәр очракта да. Әгәр дә юк икән, димәк син репортажың әйбәт булмаган дигән сүз инде. Шуңа менә әзрәк инде әлбәттә беренче репортажны язган эшләгәнче укып карарга кирәк. Башка кешеләрнең язганнарын, улпатрак журналистлар язганнарын, әйме, жанр белән, чөнки теория бер ул, әйме, теориядә бәлки аңлашылып та бетмәскә мөмкин, практика икенче. Менә практикада карасагыз, шулай икән бу бит дип, яки кирсенчә мисал өчен укыйсыз, кара әле аңлашылмады, мин менә булай эшләмим, мин бу әйберләрне язмыйм дип әйтергә мөмкин үзеңә. Һәм менә шулай нәтиҗәләр чыгарып, инде Алла бирсә, әйбәт кенә репортаж килеп чыгар дип уйлыйм. Kitaplar, хәзер беләсезме, минем нәкъ үземнең игезәк кызларым бар 11 яшендә. Һәм хәзер яңадан алар белән мәктәп программасын укый башладым. Ни өчен дигәндә, алар менә кызык итеп сөйлиләр, тәмле итеп тә карайлар дип, үзем дә яңадан чөнки ынтыла, күп әйберләр ынтыла, әйме. Үземнең яраткан китапларым шактый. Мисал өчен, Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәрен бер 3 кат укыдым инде. Менә 21нче елга безнең бит инде нык менә бу Идел буенда нык ачлык була, нәкъ менә Татарстан белән Башкортстанда искиткеч ачлык була, кешеләр бер-берләрен ашыйлар бит инде. Менә Галимҗан абый шул турыда яза, үзәгезгеч китап әсәр. Менә шуны бер 3 кат укыдым, хәтта балаларга, хәтта бик үк балалар өчен китап булмаса да, мин хәзерге көндә менә укыйм яңадан Мөхәммәд Мәгъдиев китапларын. Ни өчен? Чөнки кызганычка каршы сөйләм телебез шуның кадәр фәкыйрьләнде һәм шуның белән язу телебез дә фәкыйрьләнде. Менә мин әле Иманым Камил шушы балаларда менә хәзер әдәби телдә сөйләшә башласак, күбесе кайбер сүзләрне белмәячәк. Чөнки алар кулланылыштан төшеп калды ул сүзләр. Безнең шуның хәтле матур, үзебезнең тәмле сүзләребез бар. Менә шуларны мин бит инде хәзер теге журналда да эшләгәч, һәм гомумән менә үзәк өзелә шундый матур сүзләребез югала барганга, шуңа күрә Мәгъдиев Мөхәммәд абыебызның яңадан әсәрләрен укып, менә томнарын укыйм инде, әйме, үземнең язганда ул сүзләрне кулланам. Чөнки телебезне фәкыйрьләндерәсе килми. Кызганычка каршы менә ул бит инде бездән генә дә тормый. Ул сөйләшкәндә шулай ярым йорты татарча сөйләшәбез, рус сүзләрен дә кулланып әйме. Чөнки күп мәгълүматны рус телендә бит инде. Контактны ачсаң да тегесен телевизордан да бит инде әйме. Һәм ул телисеңме, теләмисеңме сөйләм теленә дә күчә. Шуңа күрә балаларның инде ул тагын да нык сизелә аларның. Менә мин кызларыма китап радиосын тыңлатам. Махсус ачып куям кичке якта, әйме, кайбер сүзләрне дә алар аңламыйлар һәм миннән сорыйлар. Нинди сүз бу дип мин аңа мәгънәсен аңлатам. Чөнки матур сүзләрне менә сездә хышынып торга ярамый.
Менә нәкъ шул һөнәр яратканга, башка һөнәрне белмәгәнгә дә микән инде ул 17 ел журналистикада инде бик яратам. 8 класста укыганда башлап көндәлек алып барам мин әйме. Хәзер инде әлбәттә күп вакыт алып та барылмый, ләкин менә мәктәптә укыганда даими рәвештә, аерым көннәрне санамаганда язып барганмын. Һәм менә мин анда һәрбер язуда журналистика турында сүз искиткеч. Мин аны уйлыйм инде хәзер әле ярый мин әйтәм, әле ярый журналистика бүлегенә укырга кирелгән дим, чөнки нуксынган булыр идем мөгаен. Рәхмәт, әтияне аңлаган шуны әйме. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт инде теге минем шушы нарасы хыялымны тормышка ашырган. Кичкенәдән нишләптер менә хыялыйрак бала идем инде һәм кичкенәдән журналист булам дип уйлап йөрдем. Инде ул үскән сайын ул фикер куәтләнде генә. Бүгенге көндә менә арып китәсең бит инде ул менә перегорание дигән русча әйткәндә шундый әйбер бар. Ул укытучыларда да була, ул табибларда да була. Чөнки гел бер эштә түгел инде ул. Менә арып китәсең инде. Менә сез дә бит инде мәктәптән туеп китәсез. Гәрчә барбер якын мәктәпсез күз алдына китерә алмыйсыз тормышыгызны әйме. Монда да шулай. Ул һәрбер кешедә була торган әйбер, ләкин аннарысын уйлыйсың. Туктале, мин бит инде башка эшне юнәп белмим дә. Ирәне буладыр инде ул әлбәттә. Теге маймалны да бергә өйрәткәннәр, аюны да бергә өйрәткәннәр әйме. Ләкин ул канагатьлек бирә торган әйбер. Менә ниндидер яхшы мәкалә язасың да, һәм беренчедән килә бушану ниндидер. Икенчедән аннан соң рәхәтлек. Әле ул тагын сиңа менә шулай журналда басыла да, газетада басыла да, аны укыгач тагын бер ләззәт аласың. Ул искиткеч халәт. Аны менә үзләре каләм тибрәткән кешеләр аңлыйлар инде, әйме. Оның ошамаган чаклары да була инде. Ләкин менә ниндидер шушындай авыр дип әйтмим инде мин аны. Менә күңеле булып киткән чагында укучыларыңнан рәхмәт сүзләре аласың, яки алар синең хәлеңне белә, и күңелләр булып китә инде. Критиканы кабул итә белергә кирәк. Беренче чиратта менә между прочим бүгенге яшьләрдә критиканы кабул итү бик начар, бик. Чөнки сез инде икенче буын булып үсәсез. Сез бөтенсен һәр яшьтә яшь кеше бит инде бөтен нәрсәне беләм дип уйлыйм. Менә үземнең балаларым да бар. Без икенче төрлерәк булып үстек. Менә мисал өчен мин университетны бетергәч Исмәгыйль абыйга килдем, Татарстан яшьләренә. Исмәгыйль абый безгә бер материалны 5 кат яздыра иде. Менә һәр көнне иртә белән 9-да планерка киреп утырасың һәм башыңны иеп утырасың инде. Бүген кичә материал тапшырган идем, бүген нәрсә әйтер инде ул? Ул сиңа кып-кызыл итеп 3 битлек язмаңны 2 елга калдырырга мөмкин иде, әйме? Башыңны иеп чыгып китәсең. Икенче тагын язасың, өченче язасың. Берсендә шулай 5 тапкыр яздым, хәтерлим. Исмәгыйль абый әйткән иде, мәрхүм кәем, сүзем дуа булсын. Менә мин булмам диде. Ләкин әле сагыны бискә алырсыз. Әгәр дә мин синең менә бу әйбереңне мин хәзер бастырсам, син аны шулай норма итеп кабул итәчәксең. Син аның хаталарын да күрмәячәксең. Менә язырга өйрәнгәч, үзеңә үк рәхәт булачак һәм син миңа рәхмәт әйтәсең диде. Чынлап та менә без аның тәнкыйтен шулай тиеш кебек кабул иткәнбез. Чөнки ничек кенә һәр кеше үзен бит инде сочинениялар язганда да, иншалар язганда да гениальный, шәп әйбер яздым дип уйлый, әйме. Менә әзрәк профессионалрак кеше караса, хәтта шул анда, мәсәлән, сездән бер 3 яшькә зуррак апагыз, абыгыз караса, яки укытучыгыз караса, уларның кимчелекләрен күрәчәк, ә сезгә ул гениальный әйбер. Ничек инде сезнең язмагызга, иншагызга тыш тидерделәр, ничек инде дип уйлыйсыз, әйме, үпкәләргә мөмкинсез. Ләкин шуны аңласагыз, кара әле, чынлап та менә монда хилафлык бар икән бит. Монда мин туташ сыйфатлар гына язганмын, бу бит гел 6 җөмләдән тора торган сыйфат икән, бу бит булай түгел дигән аңласагыз, тәнкыйтьне кабул итсәгез, журналист булачаксыз. Бу гомумән журналистка гына түгел, бөтен һөнәргә кагыладыр инде. Гомумән, чөнки үзеңнең кимчелекләреңне тану ул зур әйбер. Ул хәзер дә шулай, әле менә хәзер үземдә мин әйме кай вакытта укыйм да шундый ниндидер бер канәгатьсезлек була. Менә ошыккан чакларда тиз генә язып атырга туры килә инде, әйме. Чөнки менә бер 2-3 көн материал ятып эш стәлендә торып, тагын шуны бер 2-3 көннән кабат кайтып укысаң,
Шунда кемшіліктері көріне инде аның. Конкурентлар бит инде ул җәмәгать һәр кайчан була. Мәктәптә укыганда конкурент була, әйме. Хәтта гаиләдәге бер туганыңда конкурент бер карасаң, әйме. Чөнки бит инде ничектер карайлы бу булай, миңа да булайрак дип әйтергә кирәк дип ул конкурентлар була. Конкурент дип әйтмим инде мин бит инде алар һәрберсе менә хөрмәт иткән журналистларым бар, нык. Мисал өчен Ремисне хөрмәт иттем. Раиф Усманов менә как раз без аның белән бит инде хезмәттәшлектә итәбез аның. Әйме. Журналистикада гомумән иратлар әйбәтрәк дип уйлыйм. Менә бәлки кызлар ишетсәләр минәрләр инде. Үземдә хатын-кыз бит мәсәйме. Ләкин шулай да хатын-кыз мин аны беләсем ни өчен әйтәм. Иратларга Birinçiden onlara özlərini күрсәтәсе әйбәт җиңелрәк, чөнки алар мәсәлән шул хатын-кыз язды, ират язды, гениальный әйбер булсын икесе дә, ләкин иратны кем күрәчәкләр? Беренче чиратта хатын-кызга әле үзен үзе күрсәтер өчен журналистикада аңа әле шактый тир төгәргә кирәк. Иратларга ул барбер җиддирәк карау бар. Безнең бит инде барбер патриархатлык булмаса да барбер ниндидер шушындай иратлар укылырак дигән стереотип яши. Хәзер инде ул әйберләр бетеп бара дип аңлыйм мин үземнең балаларга караганда. Ләкин чынлап та барбер аларга ниндидер икенче төрлерәк мөнәсәбәт. Шуңа әллә менә бәлки шуңа да теге хатын-кызлар журналистларда бик көчле журналистлар бар инде менә без оралашып торабыз бит инде олай конкурент булып нәрсәдер теге бер-беребезгә аяк чалып йөргәнебез юк әлбәттә. Кирсенчә алар белән оралашып торабыз. Менә эстрадада әйтәләр дуслык юк дип, ә менә журналистикада мин андай берне бик сизмим. Безнең мөгаен журналистикада дуслык бар һәм менә кайчандыр бергә эшләгән кызлар белән дә, ханымнар белән дә оралашабыз, дуслашып бергә бик тату яшибез, күңелле яшибез дип әйтер идем. Бик авыр дип һәр һөнәрнең бит инде үзенең минуслары, плюслары бар әйме. Авырлыгы инде аның әгәр дә эшеңне яратмыйча эшләсәң, ул авырдыр инде. Әгәр дә яратсаң, ул бер дә авыр түгел. Миңа инде менә теге танышлар да гел юлда сторисларга да куям бит инде, син гел юлда инде диләр. Мин шаккатам ул юлда бит инде кирсенчә рәхәт. Мин мәсәлән менә хәзер яз җитә, мин язгы сәфәрләрне аеруча яратам, чөнки юлдан барганда теге быз эреп, менә шундый челтәр ясый әйме. Туктап шушы манзараны карыйсың. Хәзер Алла бирсә карылар ачыла башлый. Кырларда шундый оклы каралы урыннар барлыкка килә. Шуларны туктап фотога төшерәсең. Аннан кышлар кайта башлый. Җәй көне тагын бер июньдә барасың, табигать ошык яшел була. Июльгә барасың, куе яшелгә әйләнә. Менә ул бит инде бөтенесе моторлык, бөтенесе ниндидер үзеңә рәхәтлек бирә торган әйберләр. Язуда бит инде алай менә кемдер интегеп язырга мөмкин. Мин әлхәмдүлилләh гомумән язуны интекмичә язам. Шуңа күрә авырлыгын күрмим. Бик борчылам. Җәмәгать бик борчылам. Иң авырткан җирем Үзе безнең менә кызларны татар гимназиясендә укытабыз. Казанда бердән-бер татар гимназиясе, татарча белем бирә торган математиканда, башкасында татарча укыйлар. Ләкин теге үзара икәү русча сөйләшә башласалар да менә костеннәрем чыга. Мин ул яктан бик принципиаль кеше. Борчылам, әле өметләнәм, вазгыять үзгәрер дип, телнең кадере артыр дип, дәрәҗәсе артыр дип әйме. Ул инде телгә менә Тукайлар замандагы Исхакыйлар 2 елдан соң инкыйразлар бит инде язган әйме. Ул бит инде телгә мондый тел проблемалары белән бәйле күбәй булган. Ләкин ышанам, ниндидер беләсезме, ниндидер бер этәргеч булыр әле дип ышанам. Бәлки менә сез эшли башлаган чорга, мисал өчен татарчада, русчада камил белгән кешегә ниндидер өстәмә түләүләр артыр хезмәт хакына, мисал өчен. Менә сез бит инде бүген яшьләр гомумән шундый булган хәзер әйме, ниндидер материаль яктан аларны кызыксындыру кирәк. Бәлки менә чынлап та сезне кызыксындыра башларлар да сез аңларсыз, кара әле татарчада белергә кирәк икән бит дип. Ышанам әле бер менә бүгенге көндә шәһәр балалары, олларда шулай бит ул шәһәрдә менә кеше кайбышка бардым.
март узган атнада гына. Анда да шулай дип зарланалар. Мәктәп балалары үзара русча сөйләшәделәр. Бу инде теге шушы интернетлар йыгынтысы инде. Сез бит инде күбрәк социаль челтәрләрдә анда мәгълүматны русча аласыз. Ләкин икенче проблемасы да бар. Сез телне ни өчен өйрәнергә кирәк икән аңламыйсыз. Менә без бит инде татарчаны яраттык һәм татарча сөйләштек. Без аны уйлап та карамадык. Ни өчен әле мин татарча сөйләшәм дип. Ул бит инде гади бер. Син татар гаиләсендә тугансың. Менә әти-әнине сайламаган шикелле телне дә сайламайсың, әйме? Сез хәзер менә икенче төрлерәк балалар бүген уйлый. Мин нишлим аның белән? Учым мин инглиз теле өйрәнәм диләр. Ләкин менә бу вазгыятьне үзгәртер өчен миңа калса ниндидер булырга тиеш республика күләмендә зур бер проект дип әйтү булмый, кызыксындыру чарасы. Менә шул очракта бәлки үзгәрер. Һәм гомумән без шундый зур көчле милләт, без Россиядә дә икенче урында. Һәм гомумән безнең шуның хәтле әдәбиятыбыз бар. Без бит инде балаларга да шулай дим, үземнең балаларга да. Без бит мәйтәм кызым башка милләтләрне юынырга өйрәткән. Менә Ибн Фатланның кулъязмаларын укып карагыз, ул Болгарга кергәч шаккатып карый, болгарларның ничек итеп юынганнарын, аңа кадәр бит менә французлар ни өчен души уйлап тапканнар, чөнки алар юына белмәгәннәр, алар сосып йөргәннәр. Шуңа күрә без күп милләтләргә күп нәрсәләр биргән. Безнең тимерчеләрдә, безнең агач сталарда без шуның хәтле, затлы, укымышлы милләт һәм ул юкачырга тиеш түгел. Менә монысы инде сездән тора, бездән дә тора, әти-әниләрдән дә әлбәттә. Ләкин кызганыч, кайбер ата-аналар аңлап бетермиләр бу әйберләрне. Шуңа күрә өметләнәм, бөтен әйбер әле теге кире кайтара алмаслык әйберләр юк. Алла бирсә бетмәс телебез дигән өмитем бар. Һәр хәлдә шуның өстендә эшлибез инде. Калган инде безнең һәм сезнең кулларда. Әбирем, кызлар, егетләр, менә хәзер бит инде тиздән бәйрәмнәр, 23 февраль, 8 март. Әйме, мәктәбебездә берәр чара булмый калмыйдыр, бәлки бергә кушып үткәрәләрдер, бәлки айрым-айрым безнең заманда да үткәрәләрдер. Менә ягезәле кызлар, ягезәле егетләр дип шушылай. Менә шундый чарадан бер матур репортаж эшләргә кирәк.